Яңа ғасыр каналында Татарстан хабарлары тапшыруы, студияда Елгеш Шакуров исәнмесез, шығарылышының түп темалары. Чехов урамындағы яңғын булган йортта бүгін тикшеру, тарту эшләре дәвам итте. МЧС сотрудниклары обследование үткәргәннән соң өйнең инде без беренче чиратта түбәне ремонтлый башлыйчакбыз. Йортка нинди зыян килгән? Яшәүчеләр кайчан кабат үз фатирларына кайта алар? Гөлназ Сайфетдинова шул хакта. Бер-бер артлы очрашулар һәм дистәләгән килешү. Санкт-Петербургта халыкара икътисади форумның ачылыш көне Татарстан өчен нинди вакыйгалар белән истә калачак? Люцианат Фулина репортажы. ТНВ каналы яңа сериал төшерә башлады. Матур булсын, популяр булсын, тамашачылар рәхәт барасын. Юллар чатында дип аталган сериалны тамашачы кайчан күрә алачак? Рүзәл Шарипов белеп кайтты. Казанның Чехов урамындагы йортта чыккан янгынның сәбәпләрен тикшерәләр. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгының матбугат үзәгендә хәбәр итүләренчә, барлык фаразлар да карала. Алар берничә ут кичә 1100 квадрат метр мәйданны чолгап алган иде. Йортның түбәсе тулысынча янып беткән. Кичә төнлә һәм бүген көне буе монда гадәттән тыш хәлләр министрлыгы тикшерү комитеты хезмәткәрләре эшләде. Яшәүчеләр әле фатирларына кайта алмый. Тикшергәннән соң монда яшәү куркынычсыз булу тәгаенләнгәч кенә аларга керергә рөхсәт бирәчәкләр. Йортта 66 фатир бар, 142 кеше яшәгән. Аларның күбесе якыннарына, бакчадагы йортларына китә. 12 кешене кварт кунакханәсенә урнаштыралар. Бүген иртәдән үк яшәүчеләр йортлары янына килеп баскан иде инде. Аларга берәмләп кенә үз фатирларына керергә рөхсәт итәләр. Беренче булып янгында иң күп зыян күргән 5нче катта яшәүчеләрне уздыралар. Һәр подъезддан бер гаиләне кертәләр, икенчеләре көтеп тора. Кичә булган хәлләрне сөйләшә. Урамда әле дә төтен исе килә. Ишек алдында янган түбә калдыклары ята. Төшкә таба аларны җыеп алып китә башладылар. Я на 5-м проживаю этаже. Мин 5нче катта яшим. Күптән түгел косметик ремонт ясаган идем. Нинди зыян килгәндер инде. Менә карарга килдем. Кайбер киемнәремне алырга кирәк. Рәфиковлар беренчелек кирәк-яракны телевизорларын алып чыккан, тарттырылган түшәмешенә су тулган, люстра ватылган, ремонтсыз булмас диләр. Тимәгән су, все, не критично, но ремонт булды. Документларны алдык. Көне буе монда белгечләр эшләде. Гадәттән тыш хәлләр, полиция, тикшерү комитеты янгын китергән зыян күләмен бәялиләр. Түбә подъездны ремонтлау вакыты турында сөйләшәләр. Су утны биргәннән соң йортта яшәү куркынычсыз икәнлеге түгел билгеле булганнан соң гына фатир хуҗаларына кайтырга рөхсәт бирәчәкләр. Ул иртәгә хәл ителергә тиеш. Ликвидация эше бара. Менә хәзерге вакытта МЧС һәм полиция сотрудниклары белән бергә безнең инде яшәүчеләр үзләренең квартираларына кереп, беренче кирәкле булган әйберләрен, документларны алалар. Аннан соң инде МЧС сотрудниклары обследование үткәргәннән соң өйнең инде без беренче чиратта түбәне ремонтлый башлыйчакбыз һәм инде яшәүчеләргә үзләренең квартираларына яшәргә рөхсәт бирербез. Бүгенге көндә кемгә кирәк иде безнең временное жилье, алар инде гостиницада, алар белән бөтенсе әйбәт. Йорт кичә янда беренчел фаразлар буенча ут 5нче каттагы бер фатир балконында чыга, соңыннан түбәгә күчә. Бу вакытта өйдә булган 130 кеше үзләре чыккан, йөри алмаган 2 кешегә коткаручылар ярдәм итә. Было установлено, что происходит горение в чердачном помещении. Янгын сөндерүчеләр килгәндә йортның чырмасы яна иде. Ут 1100 квадрат метр мәйданны биләп ала. Кыенлыгы да шунда иде. Су белән проблемалар булмады. Бу йортның беренче катында миграция бүлеге урнашкан. Янгын сәбәпле ул бүген вакытлыча эшләми. Осуществление государственных услуг в сфере миграции по адресу... Чехов урамындагы йортта дәүләт хезмәтләрен күрсәтү вакытлыча туктатылды. Паспортларны алу өчен Товарищеская урамы 28-70 адресы буенча мөрәҗәгать итәсе. Калган бүлекләр гадәти режимда эшли. Янгынның сәбәпләре дүшәмбе көнне мәгълүм булырга тиеш. Хәзер фатир хуҗалары йортның торышы турында нәтиҗә көтә, ул иртәгә билгеле булачак. Гөлназ Сайфетдинова, Данил Филатов, Яңа ғасыр каналы. Бүген Санкт-Петербургта узучы халыкара икътисади форумның беренче рәсми эш көне иде. Татарстаннан катнашучылар исемлеге салла, министрлар, дистәләгән компания һәм сәнәгать предприятиесе башлыкларыннан торган делегацияне республика рәисе Рөстәм Миңнеханов җитәкли. Татарстан алдынгы технологияләрне тәкъдим итә, меңләгән кешене үзенең IT эшләнмәләре белән таныштыра. Делегацияның форумдагы эшчәнлеге киләчәк инде бүгеннән башлана дигән фикер белән сугарылган. Татарстанлылар нинди вакыйгаларда катнашты? Люцианат Фулина репортажы.
Он летает до 300 километров, до 5 часов работы. Средняя крейсерская скорость такая 80 км в час. Санкт-Петербург форумы кунақларын әнә шулай үстен генә пилотсыз очкыч күзәтеп тора. Бу Иннополис университеты эшләнмәсе. Теләге булганнар Татарстан стендында робот белән дә уйнап карарга мөмкин. Күргәзмә белән танышу барышында Рөстәм Миңнеханов Рязань өлкәсе мәйданчыгында читләтә бузмый, аларның вәкилләре белән дә аралаша. Вы такие красивые вещи делаете, да? Да. Я серьезно? Это ручная работа. Нет, я вижу. Классно. Быел форумда 17 мең кеше катнаша. Бу 130 ил вәкиле һәм Россиянең һәрбер төбәгеннән җитәкчеләр һәм эшмәкәрләр. Бүген аларның кызу эш көне иде. Форум кысаларында Татарстан делегациясе беренчеләрдән булып Ставрополь крае җитәкчелеге белән очрашты. Здравствуйте. Ике төбәк арасында товар әйләнеше 3 миллиард ярым сумга җиткән. Татарстан йөк машиналары, нефть-химия продукциясе, шиналар юлласа, алар чиратында безгә дару, ашлама, минераль су сата. Рөстәм Миңнеханов Ставрополь крае губернаторы Владимир Владимиров белән аралашу барышында бу хезмәттәшлекне арттыру кирәклеген ассызыклады. Много у нас в части инфраструктуры под малый бизнес, особые зоны, индустриальные площадки, парки. Очрашу ахырында ике төбәк арасында хезмәттәшлек турында килешү имзалана. Товар әйләнеше күләме иң аз булган төбәкләрнең берсе бүген Смоленск өлкәсе, нибары 1 миллиард сум. Төбәк губернаторы вазифасын вакытлыча башкаручы Василий Анохин белән очрашуда Рөстәм Миңнеханов бу хәлне үзгәртү өчен эшлекле төркем булдырырга тәкъдим итте. Я считаю, что нам очень внимательно надо посмотреть взаимные возможности поставок. У нас много машиностроения, нефтехимии, нефтепереработки. Әлеге эшкә этәргеч буларак бүген хезмәттәшлек турында ике яклы килешүгә кул куела. Наши заместители. Безнең урынбасарлар берләшеп, үзара тәҗрибә уртаклашу юлларын билгеләр, чөнки Татарстаннан өйрәнер әйберләр байтак. Авыл хуҗалыгы төзелеш дәүләт идарәсе юнәлешендә. Мәгариф тармагында элемтәләрне киңәйтү кирәклеге хакында бүген Тыва Республикасы башлыгы Владислав Хвалык белән очрашуда тукталдылар. Ике төбәктә күп милләтле, тувалалар исә төрки халыклар төркеменә керә. Шуңа гуманитар өлкәне үстерүгә аерым игътибар булырга тиештер Рөстәм Миңнеханов. Хезмәттәшлек турында килешүне тормышка ашыру өчен бүген Татарстан һәм Тыва республикалары арасында чаралар планы имзаланды. Татарстан бүген юллар төзелеше буенча зур проектларны актив тормышка ашыра. Аларны сыйфатлы элемтә белән тәэмин итү мөһим. Бу проблеманы хәл итү мәсьәләләре хакында Мегафон оешмасы генераль директоры белән сөйләштеләр. Мегафон җитәкчелеге киләчәктә дә Татарстанда тормышка ашырылучы халыкара проектларда катнашырга әзерлеген белдерде. Әмнә Саха-Якутия Республикасы башлыгы Айсен Николаев киләчәктә федераль сабан туйздырырга теләк белдерде. Сөйләшү барышында төбәкара хезмәттәшлек мәсьәләләре дә күтәрелә. Очрашудан соң Туполев оешмасы белән Саха Республикасы арасында ниятләр турында килешү имзаланды. Аның нигезендә Якутия авиакомпаниясе өчен Ту-204 самолетларын сатып алырга җыеналар. Форумда Россия банкы белән КАМАЗ заводы арасында хезмәттәшлек турында килешү имзаланды. Әлеге финанс оешма республиканың күп кенә сәнәгать предприятиеләре белән эшли. Киләчәктә бу элемтәләр ныгырга тиештер Рөстәм Миңнеханов банкның идарә рәисе белән очрашуда. Акчалар һәм аларны саклау усуллары турында финанслар министрлыгы уздырган сессиядә дә сүз барды. Аны контроль-ревизия хезмәте оешуга 100 ел тулуга багышлыйлар. Серьезная работа по упорядочению финансовых средств она проведена. И, конечно же, если взять, что было у нас там 30 лет назад, 20 лет назад, сегодня это большая разница. Очрашулар иртәгә дә дәвам итәчәк. Җомга җыеның пленар утырышы узачак. Анда Владимир Путин килергә җыена. Лейтенант Фулина Дина Гзалиева, Александр Ярашов, Дмитрий Шилов, Яңа Гасыр каналы. Россия төбәкләре губернаторларынан тыш Рөстәм Миңнеханов чит ил вәкилләре белән дә очрашулар уздырды. Мисырның сәүдә һәм сәнәгать министры Әхмәт Самирны ул республика белән якыннан танышырга чакырды. Үзбәкстанның вице-премьеры белән очрашуда Рөстәм Миңнеханов ике якның тыгыз хезмәттәшлек итүен билгеләп үтә. Узган ел товар әйләнеше 50% арткан. Уртак проектлар актив рәвештә тормышка ашырыла. Зиннәтулла Билалетдинов яңа сезонда да Ак Барсның баш тренеры булып калачак. Ул хоккей клубы белән тагын 1 елга килешү төзегән. Әлеге көтелгән яңалыкны бүген җанатарларга Ак Барстан җиткерделәр. Казан клубы креатив видеоролик тәкъдим итте. Аны карагач тренерның кем булачагы аңлашылды да инде. Видеода Билалетдиновны Властелин колец трилогиясеннән Гэндальф образында күрсәтәләр. Кто ты? Покажись!
невозможно. Командада тренерлар составы үзгәрми диярлек: Юрий Бабенко, Александр Байков, Сергей Абрамов, Александр Агапеевлар эшләячәк. Һәм менә хоккейчыларның физик әзерлеге өчен 2 тапкыр Гагарин кубогы иясе Брэндон Бови җавап бирәчәк. Ул 2016 елдан 2018-га кадәр Ак Барста эшләгән иде инде. Исегезгә төшерәбез, узган сезонда безнең хоккейчылар Гагарин кубогының финалына кадәр барып җитте. Һәм ЦСКАга оттырдылар. Гомумән алганда Ак Барсның Билалетдинов җитәкчелегендә җиңүләре шактый. 2006 елда Суперлига чемпионнары дип табылдылар. 2007-2008-дә Европа чемпионнары һәм континенталь кубокка ия булдылар. Төрле елларда 3 тапкыр Гагарин кубогын яуладылар. Бүген Казанның волейбол үзәгендә Динамо спорт уеннары ачылды. Әлеге чара Россиянең Динамо спорт һәм физик тәрбия җәмгыяте оешуга 100 ел тулуга багышланган. Ярышлар башкалада беренче мәртәбә оештырыла һәм Россиянең 70 төбәгеннән 2000нән артык спортчыны җыя. Үзбәкстан, Казакстан, Беларусь һәм Таҗикстаннан килүчеләр дә бар. Алар бер атна дәвамында 13 спорт төре буенча көч сынашачак. Җиңел атлетика, мини-футбол, волейбол, самбо. Уеннарның ачылыш тантанасыннан Рүзәл Шәрипов. Казан Динамо спорт уеннарында катнашучыларны мавыктыргыч утлы тамаша белән сәламли. Онда Динамо җәмгыятенең бер гасырлык тарихи чагылыш табам. Залда төрле төбәкләрдән һәм хәтта чит илләрдән җыелган 2000ләп спортчы. Барысында данлыклы Динамо берләштереп тора. Аларга уңышлар теләргә бөтен Россия Динамо спорт җәмгыяте рәисе Анатолий Гулевский да килде. Татарстан объединил порядка 2000 спортсменов. Татарстан 2000ләп спортчыны берләштерде. Бу уеннар тарихындагы рекордлы сан. Ярыш республиканың иң заманча үзәкләрендә узачак. Рөстәм Миңнеханов һәм Әсгать Сәфәровка рәхмәтемне җиткерәм. Сез республикада спортка гел зур игътибар бирәсез. Уеннарны татарстанлылар аеруча заргып көткән, чөнки ярыш беренче тапкыр Казанда уза. Хәзер республиканың Динамо җәмгыятендә 25 меңләп кеше исәпләнә. Алар үзләрен спортның 50 төрендә сыный. Профессиональ клублар Россия чемпионатларында даими рәвештә җиңүләр яулый. 200-дан артык кеше Россия җыелмасына кергән, 21-е Олимпия чемпионы исеменә лаек була. Ширек гасыр дәвамында җәмгыятьне Әсгать Сәфәров җитәкли. Развитие спорта и спортивной инфраструктуры является одним из приоритетных направлений социально-экономического роста. Динамо спортны җәелдерергә һәм шул ук вакытта ватанпәрвәрлек хисләре тәрбияләргә мөмкинлек бирә. Илебез үсешен тәэмин иткәндә дә нәкъ менә шушы юнәлешләргә игътибар бирелә бит. Әлеге ярышлар Динамоның бөтен көч-куәтен күрсәтер дип өметләнәм. Доказательством тому служит то, что Казань принимала у себя выдающиеся спортивные события. Уеннар 2 этапта оештырыла. 17 июньгә кадәр спортчылар үз осталыкларын самбо, җиңел атлетикада күрсәтәчәк. 19-ннан 21-нә кадәр футбол, волейбол, шулай ук йөзү буенча ярышлар узачак. Уеннардан шулай ук Динамо җәмгыяте җитәкчеләре дә читтә калмый. Алар үз осталыкларын бильярд һәм атышта күрсәтергә тиеш. Бәлки чактан ук 10 ел уже шөгыльләнәм. Шуңа күрә бу стартта югары нәтиҗәләр күрсәтергә өметләнәм. Когда ты выступаешь всю практически... Мин Динамо составында кичкенәдән бирле спорт ярышларында катнашам. Аның бер гасырлык тарихы бар. Бу зур җәмгыятьнең берилеше булуы мине бик сөендерә. Был 10 лет назад на универсиаде боролся. Мин 10 ел элек Казандагы универсиадада катнашкан идем. Бик ошаган идем. Хәзер кабат монда ярышабыз. Бик нык әзерләндек, көндәшләр дә көчле. Җиңүгә өметләнәбез. Уеннар чәршәмбе тәмамланачак. Ябылу тантанасы Идел буе спорт академиясендә узачак. Җиңүчеләр исемлегендә шунда атаячаклар. Рүзәл Шәрипов, Ленар Хуҗиәхмәтов, Яңа гасыр каналы. Дәвам итәбез. Татарстанда ел башыннан юл хәрәкәтләре саны арткан. Шул ук вакытта аварияләрдә үлүчеләр кими. Соңгы 5 айда кешеләр зыян күргән 1196 юл хәрәкәте теркәлә. Узган ел белән чагыштырганда 34 очракка күбрәк. Нигездә машиналар каршы як полосага чыга яки җәяүлеләрне бәрдерә. Машина йөртү тәҗрибәсе аз булган шоферлар катнашындагы аварияләр дә күбәйгән. Саклык кайышын эләктермиләр, тизлекне дә арттыралар ди инспекторлар. Теманы Инзилә Хөсәенова дәвам итә. Бу атна башында Казанда килеп чыккан юл һәлакәте. Hyundai Solaris машинасы белән идарә итүче 24 яшьлек егет борылышта BMW машинасына юл бирми һәм аңа килеп бәрелә. Пассажир утыргычындагы 57 яшьлек хатын-кыз зыян күргән. Соңыннан ачыкланганча, яшь егет исерткеч эчемлекләр кулланган була. Җитмәсә, машинаны да үзе эшли торган автосалоннан урлаган. Вы лишались трижды, по-моему, да? Да. За управление в нетрезвом состоянии? Да.
Татарстанда ел башыннан исерек машина йөртүчеләр катнашында 50 юл һәлакәте теркәлгән. Дөрес, бу узган ел белән чагыштырганда 30 очракка азрак. Мондай аварияләрдә үлүчеләр һәм зыян күрүчеләр саны да кимегән, әмма бер тапкыр эше беләгүчеләр кабат руль артына утыра ди инспекторлар. Соңгы 5 айда спиртлы эчемлек кулланган килеш тотылган автомобиль йөртүчеләрнең 5000 ярымнан артыгына административ җәза бирелгән, 125-ен җинаять җаваплылыгына тартканнар. Правасыз рульга утыручылар безнең республикада андый фактлар бар, но без алар белән эшлибез. Правасын алабыз, без паутина системасына кертәбез. Нигә алай без әгәр алар тагын рульга утыралар, без аны системадан көреп, без аларны туктатып, аларның машиналарын штрафка куябыз, аларны кабаттан административная ответственностька тартабыз. Ел башыннан республикада кешеләр имгәнү белән бәйле 1196 юл һәлакәте килеп чыга. Былтыргыдан 34кә күбрәк, зыян күрүчеләр арта, үлүчеләр кими. Төп сәбәп машиналарның каршы як полосага чыгуы, җәяүлеләрне бәрдерүе. Менә бу 3 июнь көнне Әгерҗе районында булган хәл. 2 машина бәрелеше нәтиҗәсендә автомобиль йөртүче шунда ук һәлак була. 13 яшьлек баланы һәм тагын 5 зыян күрүчене хастаханәгә алып китәләр. Ә бүген иртән Ярчаллының Вахитов проспектындагы фаҗигадә 39 яшьлек ир-атның гомере өзелә. Ул тизлекне арттырып, идарәне югалта. Башта бордюрга, аннары баганага бәрелә. Саклык каешы да эләктерелмәгән була. Фотосын җибәргәч, каеш арга булышмаста дип уйлыйбыз. Руча дибез там жизненное пространство. Бу очракта кызганычка каршы ДТП бик серьезно килеп чыкты. Автобусларда аварияләргә еш очрый башлады ди инспекторлар. Машина йөртү тәҗрибәсе 2 елдан да кимрәк булган. Автомобиль йөртүчеләр катнашындагы юл һәлакәтләре дә арткан. Каршы юлга чыгудан без ОК дигән аппаратны бергә Росгвардия белән һавага очыртып, һавадан яздырабыз каршы юлга чыгучыларны. Без теге юлны бик яхшы эшләдек. Шул ук вакытта балалар катнашындагы аварияләр дә арта. Җәйге чорда бигрәк тә ди инспекторлар. Узган ел белән чагыштырганда 14 юл һәлакәтенә күбрәк. Аларда 4 баланың гомере өзелә. Әле 5 көн элек кенә Тукай районында яшүсмер кыз оттан егылып төшеп КАМАЗ машинасы астына эләгән. Шунда ук гомере өзелә. Әтиәниләрнең игътибарлы булуын сорыйлар. Нинзилә Хөсәенова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Россия тикшерү комитеты казанлыларның сосы ис таралу буенча шикаятен тикшерәчәк. Кайсы районда яшәүчеләр зары игътибарларын җәлеп иткән. Бу хакта Реальное время интернет газетасы яза. Хәзер безнең тапшыруның без бергә дип аталган махсус сәхифәсе. Анда без СВО зонасында эшләүче журналистларның репортажлары турында сөйләрбез. Донбасста яшәүче халыкның тормыш шартларын һәм аларга нинди сынаулар белән очрашырга туры килгәнлеген күрсәтербез. Донбасста төшерелгән менә бу репортаж тамашачыларны битараф калдырмагандыр. Аны ВГТРК каналында эшләүче якташыбыз Станислав Назаров әзерләгән. Ул хәзер СВО зонасында командировкада. Донбасста быел беренче тапкыр Россия көнен Россия составында билгеләп үттеләр. Әмма ул көнне дә шәһәр халкы артиллерия һөҗүменә дучар була. 20 яшьлек Анастасия 2 яшьлек баласы күз алдында җан бирә. Алар шәһәр үзәгендәге кафега чәй эчәргә кергән була. Янәшәдә ракета төшеп шартлый. Хәзер шәһәрдәге һәр кеше шул исәптән балалар да алдагы сызыктагы кебек яши. Журналист сүзләренә караганда, Донбасс шундый катлаулы язмышка дучар. Бу куркыныч елларны ничек тә узарга кирәк ди ул. Хәзер яңа территория окопларында үзебезнекеләрне яклар һәм саклар өчен көрәш дәвам итә. Чөнки без бергә. Донбасс халкына ярдәм итәргә теләүчеләр контракт буенча хезмәткә языла ала. Татарстанда батальоннар җыела. Килешү 1 елга һәм аннан да озагракка төзелә. Контракт буенча хезмәт итүчеләргә һәм гаиләләренә акчалата түләү һәм социаль ташлама каралган. Туры урыны буенча яисә республика хәрби комиссариатына мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Хезмәткә алу буенча бердәм телефон эшли. Аның номеры экранда күрсәтелгән. Яңа телевизион сезонга ТНВ каналы тамашачыларына яңа сериал әзерли. Ул «Юллар чатында» дип аталачак. Бүген аны төшерә башладылар һәм кино традицияләренә тугры калып тәлинкә аттылар. Моңарча төшерелгән бер хәл һәм алмаш сериаллары тамашачы мәхәббәтен яулаган иде инде. Караучылар саны буенча яңа ел каникулларында ул федераль каналларны да узып китте. «Юллар чатында» нәрсә турында, кем өчен һәм халкыбызга нинди мәгънә җиткерәчәк? Моны Рүзәл Шәрипов белеп кайтты. Матур болсын, популяр болсын, тамашачылар рәхәтләнеп карасын.
кино төшерүчеләр сериалга хәйр-фатиха бирү өчен гел тәлинкә ватам. Анда иҗат төркемнең имзалары куелган. Бу юла фильм җиңел генә беренче тапкырдан төшерелсен өчен үтәлә. Фильмдагы төп вакыйгалар Татнефтьнең ягулык салу станцияләренең берсендә барачак. Ул МЖД трассасында урнашкан. Нәкъ менә биредә геройларның язмышлары кисешәчәк тә инде. Шунсы да үзенчәлекле, монда ягулык салырга килгән һәр машина йөртүчесе кадрга кереп калырга мөмкин. Кешеләр монда кавышачак, аерылышачак, кабат табышачак һәм уйларга чумачак. Аларның язмышлары аша әти-әни һәм бала мөнәсәбәте, мәхәббәт, кешелеклелек темалары яктыртыла. Сама аллегория данного сериала. Сериал бик кызыклы аллегориягә корылган. Ягулык станциясе юллар чатында урнашкан бит. Шуңа ул төрле кешеләрне берләштереп тора. Биредә без көзгә кадәр эшләячәкбез. Яңгырлы, кояшлы көннәрендә төшереп, әлеге урынның сихри көчен күрсәтергә тырышырбыз. Актерларны 3 көн дәвам иткән кастинг аша сайлап алганнар. 100 кеше катнашкан. Рольләр бик төрле. Үз туеннан качкан кәләш, кайнана, сәяхәтче, җитәкчеләрне дә оста уйнаучылар кирәк була. 12 кеше төп герой буларак сайланган. Кинода беренче тапкыр төшүче яңа артистлар да бар. Спектакльдә син чикереп китәсең шул образда. И соңга кадәр шул образда буласың. Ә монда теге чыктың, иртәгә төшерәләр, иртәгә керә кирәк шул образга. Ул карьеристка. Шул вакытта нечкә күңелле. Минем күптән менә шундый героиня уйныйсы килгән иде. Һәм Алла Тәгалә минем сүзләремне ишетте бугай. Камерага төшкәндә, камерага уйнаганда барбер үзенең бер яхшы ягы бар, анда теге хаталар ясый аласың син. Аны барып чыкмаса яңадан төшерәсең. Ә театрда алай килеп чыкмыйсың, сәхнәдә монда һәм хәзер. Араларында тамашачы мәхәббәтен күптән яулаган актерлар да бар. Минем үземнең бу юлы роль бик зур түгел, но кирәкле, кызык. Кеше ашамыйча тормый, авыл хуҗалыгында эшләүче бер фермерны уйнарга куштылар. Ничегрәк килеп чыгар, ансын карарбыз. Тещаны уйныйм мин. Минем үземнең киявем бар, мин аны бик яратам. Менә шуның өчен бу кинода да инде аның отрицательный якларын күрсәтәсе килмәс иде. Положительный гына күрәсе килә. Картинаны ТНВ каналының Ватан 21 гасыр кинокомпаниясе төшерә. Бу проектка Наил Маганов җитәкләгән Татнефть җәмгыяте һәм Марат Әхмәтов рәислегендәге туган телләрне саклау комиссиясе теләктәшлек күрсәтә. Иҗади проектның уртак максаты тамашачыга туган телдә сыйфатлы һәм милли фильм тәкъдим итү. Татар кешеләре әлбәттә бөтен теге турецкий, казахский сериаллардан алар туйдылар инде. Аларга кирәк милли сериаллар һәм татар телен саклауда бу әлбәттә бик мөһим әйбер, чөнки юл чаты, ул фәлсәфи сюжет. Чөнки һәрбез дә үз юлны табарга телибез, татар халкы да үз юлын табарга тиеш. Безнең каналда әле декабрьдә генә Олмаш сериалын күрсәттеләр. Аны көн сайын Татарстан тамашачысының 16% карый торган була. Бу федераль каналлардан да күбрәк. Караучылар саны буенча бер хәлгә дә тиңнәр булмый. Юллар чатында сериалы да шундый уңышка ирешер дип өметләнәләр. Ул 20 сериядан торачак. Тамашачыга аны безнең каналда көзен күрсәтә башларга ниятлиләр. Рүзәл Шарипов, Ленар Хуҗиәхмәтов, Яңа гасыр каналы. Татарстан хәбәрләре шуның белән тамам. Рекламадан соң иртәге көнгә һава торышы белән иркә таныштырыр. Исән-имин булыйк. Огромный ассортимент портьерных тканей. Феерия, Тукая 58. Купи квартиру в Елабуге прямо у застройщика. Жилой комплекс «Звездный». Удобное расположение, хорошая инфраструктура, комфорт для больших и маленьких жителей. В аптеках «Фармленд» летняя фишка. Покупай в «Фармленде», получай фишки, обменивай на подарки. Подробности в аптеках и на сайте farmland.ru. Премиальный внедорожник «Иксид» — это технологии, комфорт и уверенность на дороге. Только в июне в «Иксид-центре РРТ» с выгодой до 1 миллиона рублей. Пройдите тест-драйв на Чуйкова 54Б. Звоните 207-2080. Центр списания долгов «Идель». 8 93 93 100 100. Дорога на дачу лежит через Оби. Все для сада и отдыха по привлекательным ценам. Оби, чтобы дача радовала. Казань, проспект Победы 141, корпус 2. Компания «Луидор» представляет современный городской кроссовер «Москвич-3» с выгодой до 250 тысяч рублей. Яркий дизайн, современный и экономичный 1,5-литровый турбированный двигатель, светодиодная оптика, бесключевой доступ, панорамный люк и многое другое. Все это «Москвич-3». Совершите пробную поездку уже сегодня в дилерском центре «Луидор» по адресу Казань, Сибирский тракт 59. Подробности по телефону 8 800 2002 402.
Похоже, сейчас будет контратака. Он набирает обороты, врывается вперед. Опасный момент! Выход 1 на 1 и... Он чуть не попадает прямо в девятку, а? Помните, обгон – это не игра. Чтобы дорога была длиною в жизнь, не спешите обгонять. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышым. Сүзне ганәшенең мәгълүматыннан башлыйбыз. Айверс банкы шәхси затларга һәм корпоратив клиентларга банк хезмәтенең барлык түрен күрсәтә. Бизнес өчен банк расчет касса хезмәте, кредит, банк гарантиялары һәм акчаларны эффектлы куллану алымнарын тәкъдим итә. Җумһуриятыбызда антициклон йогынтысында температуралар күтәрелә башлый. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бөгелмә, Балы, Азнакай, Әлмәттә аяз көн 23 градус җылы. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама, Яршалы, Алабугада аязучан болытлы һава 26 градуска кадәр җылыта. Төньякта Актаныш, Шәгырҗи, Менделеевскида кояшлы 25 градус җылы. Төньяк көнбатыштан Арча, Кукмара, Балтачта көндез 25, төнлә 13 градус җылы. Көньяк көнбатыштан Болгар буе Чүпрәлдә аязучан болытлы һава, явым-төшемнәр көтелми 27 градус җылы. Шиста, Нурлат, Мамадышта аязучан болытлы һава 26 градус җылы. Җил көнбатыштан уртача тизлектә. Сезнең өчен әнә бу мәгълүмат. Һава торышы гына түгел, кеше кәефе дә еш үзгәрә. Кайда гына булсагыз да, якын кешегезне Флав Вау гадәти булмаган бүләкләр маркетплейсыннан букетлар һәм десертлар белән шатландырыгыз. Мондый сюрприз бызларны да эртә. Нужно выбрать подарок? С Флав Вау это легко. Например, этот торт. Или этот на 1 миллион подписчиков. Для бати. На день рождения и на просто так. Даже для тех, кто очень далеко. На Флав Вау есть подарок для каждого. Скачивайте и поздравляйте. Как в сказке «Озеро у дома». Зеленый сказочный бульвар. Моя мечта – не оторваться. Хочу квартиру в Алтын-Яр. Покупая квартиру сейчас, получаете скидку до 700 тысяч рублей. 216 68 68. Акташ Инвестрой махсуслашкан төзүче компаниясе Урта Кабан күле ярында Алтын-Яр торак комплексын тәкъдим итә. Җентекләп уйланылган планировка һәм ландшафт дизайны белән төзелгән ишек аллары. Июньдә фатир алучыларга 700 меңгә кадәр ташлама бүләккә. Телефон 216 68 68. Мәркәзебез Казанда аязучан болытлы һава, явым-төшемнәр көтелми. Температура көндез 25-27, төнлә 12-14 градус җылы. Җил көнбатыштан уртача тизлектә. Атмосфера басымы күмеш баганасының 751 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 36%. Сезнең өчен әнә бер мәгълүмат. Санчи бүтін организмның эшчәнлегенә уңа йогынты ясый, энергия бирә, йокыны яхшырта, баш авыртуларын, хроник авыруны бетерә, кәефне күтәрә. Санчиның файдасы гасырлар белән сыналган, юкка гына аны Кытай медицинасының хәзинәсе димиләр. 20 июнь көне Фармленд аптекаларында Санчига 20% ташлама. Телефон 8 927 236 71 75, сайты sanchi.rf. Әлегә менә шулар иде, җәйләрегез матур итсен.